Hayırlı gün, hürmetli cemaat. Mine Tatarstan'ın türlü tübeklerin eğlenip çıkan kişiге menimçe gün boyuna vakti boş bulsa gün boyuna qarab oturırga bola kartını iske düşürüp әлі біз нәти мәрхүм телефон бізге қойғанлары мен әлі уақытта университетті тамамладым да 1-2-3 ай тұрдым ауылда. Шунда қайда ел тұтым деп ойлап отырған шақта күз күні енді ол отырада шипша телефонның шолтыға китабын алады, көрші ауыллардағы кішіні табалла қоян мейтем. Қоян ол көрші ауылда, бүтен ауыллардан қоян білерге тиіш. Бізде бит ол мүнәсәбәт инде нелер үлімтә алай кішілі болмады. Ауыл білән ауыл мәселен бәйрәм етмәді, жиналышып никтір шул болмады. Ол менә буладыр, ол мәселен менің сәясәтін, ол хөкүмәт сәясәтін аңлап жетмейм. Мәселен көрші ауыллар я bir yılına bir tapqır bulmasa 2-3 yılға bir tapqır мәселен жиналып bir ауылда бәйрәм үзара бәйрәмләр уздырсалар меніңше көңіллі булыр ие. Бір-бірсіне концертлар белән йөрсәләр көңіллі булыр ие. Анда булды мәселен хатта Куги дигән Қазақстаннан безнең хәзер күрсәтәм мин сезгә картаны. Ырымбурның өлкәсенең картасы мәселен. Күрдегезме менә монда? Менә Жирин Копа дигән, Хабда дигән. Ул менә Иләккә сулары агып тора. Шунда Иләк белән Хабда уртасында менә шул бер пишмакта анда Куги дигән монда язмаганнар. Бу Оренбур өлкәсенең картасы булгач язмаганнар инде. Куги дигән анда 15 лет бездә дип 15 лет дип йөртләр. Инде нәрсә инде милләтен белеп торасыз, безнең авылдагы нинди телдә катнашты халык, шуңа күрә Куги дип атамадылар аны. 15 лет дип. Мәсәлән, мин хатта Үзбекстанга барганда да ул авыл исеме хәзердә йөри икән. Пятилетка дип. Пятилетие Үзбекской ССР дип, хлопковый совхоз. Шуның шикелле бу да Куги дип атаганнар. Аны мин сөйләгән инде. Исеме кайдан килгән, мин хатта китап чыгардым авыл турынан. Шунда да язган идем. Ул әти мәрхүм сөйләгән, анарга атасы сөйләгәндер. 1880 елны менә шушы безнең авылда базарлар Покровка дигән менә монда менә урнашкан базарлар, хатта Каспий диңгездән дә килгәннәр караваннар. Шунда бер татар бай килеп шунда Татарстанны төзгән дә, ясаган да инде. Агач буяган аны яшел төскә, шуны алып килеп шушында урнаштырган бер урамда. Бер казак байы аны кызыксынып инде шул сатып алган анардан. Анда инде нәрсә бирәләр инде менә сарык мал бирәләр инде. Мал Татарстан я Мәскәү, шул Нижгар, шул якларга барып сатса нихәтле акча ясый. Әле комедияны беләсездер, китайский сервис дигән, скотопромышленник дип. Күбесе шул байыган безнең мәсәлән Хусаиновлар аларда вакытында ул теге йомраллар тотып, аларның тирләрен сатып, шулай әкрен-әкрен акча ясап, әле вакыт китапны укыйм мин, теге журналистлар узган гасырның башында язганнар Рәсәйдәге нинди халыклар яшәгән, шуларга барып, аларның якларында язганнар. Шунда берсе татарлар хакында язган, ул татар ди, предприимчивый дип әйткән. Ул ди бер авылда ди, мәсәлән, алма сатып ала да ди, икенче җиргә барып сата ди, шулай дигел сәүдә эшләп йөри ди. Инде революциядан соң инде
большевиклар, алар комиссарлар татарның шул сәләтен юкка чыгарды, чөнки иң сәләтле шул сәүдәгәрләрне беренче гильдия, икенче гильдия купецларны алар юкка чыкты, чөнки Япония гына китеп югалды. Анда хатта әйтәсем килә менә бит Хусаиновлар бер туганнар Оренбургда, Екатеринбургта, Агафуровлар бер туганнар, алар бик бай кеше булганнар, шунасын юкка чыкканнар инде алар. Инде менә Урта Азиядан киләләр безгә халык мәсәлән. Анда бездә сатып торалар. Урта Азиядан киләләр, аларны бит бетермәгәннәр сәүдәгәрләрне. Алар гел сәүдә итеп торганлар, ирек булган. Анда хатта берсе миңа аптырап язган, әллә мәдрәсәләр булдымы, сез язасыз, Бухара, Ташкент, әйем әйтәм, кайсы җирдә саклап калганнар ул мәдрәсәләрне, мәчетләрне. Минем туган менә шу якта, мәсәлән, монда мәчет ул эшләмәсә дә, шунда карамастан безнең гаит көнне җыйналалар, берәүдә гаит намазын укыйлар. Шунасын инде анда хатта таравих укыйлар. Мин бала чакта исемдә кулакка кирип калган шул таравих укыйлар, шул ифтар мин әле авыз ачтыра, бездә авыз ача, бездә андый шул гарәп сүзләрне кулланмыйлар, авыз ачтыра диләр. Шунда бабайларны җыйнап узадыр шундый бәйрәмләр. Без кулакка кирип калган аларның Коръән сүзләре кайсылар. Без уйнап бала чакта арт якта уйнап йөгереп йөргәндә икату варух дип шул теге бабайларның әйткән Коръән сүзеннән, бәлки китабыннан кайсы сүзләр аңга сеңеп калган, хәтергә кирип калган, шул хәтердә. Шуңа күрә шул бер сүзләрне кабатлап җырлап йөридер менә. Мин менә урысча әйтәләр, разбрасывается ди, башлап җибәрдем. Кем Татарстанда булган төрле төбәкләрендә, мәсәлән, анарга кызык дип, мин аны шул теге урыс әйтә, киң широкое полотно ди. Шул широкое полотно башымда тотып торам да, теге киңрәк сөйләргә шул хакта кемдер кызыксынса, мен әйтәм, бер 10 кеше дә кызыксынып тыңласа, ул миңа кадерле. 1000 кеше тыңлый, алар битараф шулай карап кына куя, аларга аңына сеңмәсә, ул алай бәлки кызык та түгелдер миңа. Шуңа күрә менә мин инде әкрен шул төп темага күчәм. Менә шул әйтәсе килә, шушында мәсәлән безне менә ушында Куги дигән киләләр концертлар белән. Мин сөйләдем бит менә бер өлешендә, теге бер мизгелдә концертлар белән килеп безгә күрше менә Покровка дигән Казакъстаннан киләләр. Менә Буранный, Нәүләк дигән, Забильный, Шыңгырлау юк ди. Менә алар безгә ничектер, аларны күрдегезме, Жирен Копа, менә монда алар баргандыр бәлки. Ну алар менә күрдегез, менә бер пишмакка, бер пишмак алар. Хәзер дәүләт пишмагы инде ул менә, бер уйласам. Шул пишмакта алар безгә шул киләләр, менә шушыннан ничектер менә шуга Забильный дигән шунда юл бар. Шунда чыгып китәләр иде, юл белән күпер бар. Шунысы менә шулай, ушы Иләктән безнең Покровка килеп концерт куялар. Казакъстаннан хәзер кызганычка каршы андый күренми инде. Менә монда мин, мәсәлән, Озерки дигән татар авылы оешкан, ул 1885 елны, юк, 1825 елны, хата булмаса, шунда хатта миңа бер абзый сөйләгән, менә шу Леневкада да мин теге урак или басу нәрсә диләр инде. Татарстанда бер төрле, бездә Оренбургта икенче төрле уборка дип әйтәләр. Шунда алар менә мәсәлән Казакъстан өлгерми, бездә беренче тамамлыйлар да аларга ярдәмгә баралар. Менә шул чик дип карап тормыйлар ул вакытта. Чөнки менә бездә шунда менә кәҗә бакканда, ушы Иләк хабда, менә хабда буенда мәсәлән, шушында бер алар Казакъстанны күрәдер, алар бездә ничектер тыелмыйдыр, бүтән бер халык, бүтән бер ил дип. Хәзер кызганычка каршы инде аерылып тора, анда чикне узырга ярамый инде. Бәлки тагы дәвам итермен, шуш белән шу чыгарышны тамамлыйм.